Барыгызга да сәлам. Күпләребез зарыгып көтүп алган май бәйрәмнәре марафоны башланды. Әлеге бәйрәмнәрне хит парадыбыз катнашучылары ничек уздырдылар икән? Эшлиләрме, ял итәләрме? Бүгенге тапшыруыбызда ачыкларбыз. Эфирда яшьлек тавышы һәм аның алып баручысы мин, Рамил Закиров. Ничек кенә теләмәсәк тә, тик бер катнашучыбыз белән саубуллашыр вакыт җитте. Ул Айгөл Мирзанурова. Уңышлар сиңа, Айгөл. Табигатьтә дә, йөрәктә далларда бер тыныр, минем кебек башкалары да бер чак бәхетле булыр. Тантаналы рәвештә каршы алыгыз. Бу атнаның премьерасы. Ayılı kişiler samim hisleri barısı kalgan, Qavatılanımı kiri qaytımı yol yuğalgan, Şeşek sımman mattur bulgan yeşlik ömürü, Sağınırlık yuqsınırlık hattirellerini, Yeşiliginden deştim, Küngülimden sileştim, Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim, Yeşiligimden deştim, Küngülimden sileştim, Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim. Ошар хыялы булганы күчле теләк, моңлы булганы җырлы булганы минем йөрәк, уйлары булганы юллары булганы сайланылган, киләчәккә яшьлегемнән юл салынган, яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем, кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем, яшьлегемнән Küngülimden sileştim, Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim. Küngülimden sileştim, Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim, Yeşiligimden deştim, Küngülimden sileştim, Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim, Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim. Бакча эшләрен бик яратып башкара Лилия Шакирова исемле катнашучыбыз. Шуңа күрә дә май бәйрәмнәре аның иң яраткан бәйрәмнәре дисәк тә ялгыш булмас. Шкафта яткан, бик үк яңа булмаган җиңелчә киемнәрне киясең дә, атылып ишек алдына эшләргә чыгасың. Иң тәмле җире шул инде, дип өстәп тә куйды җырчы. Афәрин, Лилия, тырышып эшлисең, тырышып иҗат итәсең, җырыңны тыңлар вакыт җитте. Игътибар экраннарга. Bari senden başlanadır tırmış, Fatiha'nı alıp dünya kırmış, Bişiklerden birle mınglanam, Sina qaytırışın, rahmet eytirişin, Bir qayşandan kem sığlamam. Dünyanın asılın anlarışın, Jir yaktırtkan sultanlar için, Rahmet Rabbim enkam diyermin.
Яшәү тормыш көчен безгә биргән өчен бары сезгә башны иярмен. Бирешмәскә, бөкләмәскә тезне, Газизән кәм син ирәттең безне. Егылмыйша синдә ятлармын, кызартмам йөзеңне, онытмам сүзеңне, дөреслекне табып хаклармын. Дөньяның асылын аңлар өчен, җир яктырткан су таңнар өчен, рәхмәт Раббым әнкәм диярмен. Яшәү тормыш көчен безгә биргән өчен бары сезгә башны иярмен. Дөньяның асылын аңлар өчен, җир яктырткан су таңнар өчен, рәхмәт Раббым әнкәм диярмен. Яшәү тормыш көчен безгә биргән өчен бары сезгә башны иярмен. Башланадыр тормыш, Фатихаңны алып дөнья кормыш. Бишекләрдән бирле моңланам, сиңа кайтыр өчен, рәхмәт әйтер өчен, бер кайчан мәнкәм соңламам. Дөньяның асылын аңлар өчен, җир яктырткан су таңнар өчен, рәхмәт Раббым әнкәм диярмен. Яшәү тормыш көчен безгә биргән өчен бары сезгә башны иярмен. Дөньяның асылын аңлар өчен, җир яктырткан су таңнар өчен, рәхмәт Раббым әнкәм диярмен. Яшәү тормыш көчен безгә биргән өчен бары сезгә башны иярмен. Рәхмәт Раббым әнкәм диярмен. Яшәү тормыш көчен безгә биргән өчен бары сезгә башны иярмен. Бары сезгә башны иярмен. Киләсе катнашучыбызны каршы алыгыз. Эльвира Мөхәммәтова. Ничек яратмаска инде май бәйрәмнәрен? Табигатьнең сулыш алган мәле бит ул, дип елмайды җырчы. Җәйгә әзерләнү дә шушы бәйрәмнән башлана бит. Килешәбез әлбәттә. Гомумән, май ае минем өчен илһамлану ае ул. Эшлим, ял итәм, энергия җыям дип өстәп тә куйды ул. Ә хәзер Эльвираның чыгышын карап узыйк. Мең еллата дөньяй, бер йөрисең шатланып, бәхет кышы тоткандай, бер йөрисең көенеп, сагыш уты йоткандай, бәхет килсә килә ул, лотерея аткандай. Ду-ду-ду-ду-ду-ду, аш күзеңне дөнья бу, аш күзеңне дөнья бит бу. Дөнья, я безнең бабай әйткәнди, безнең ише уңганга, ике дөнья бер көнди. Дөнья, каясың җылыя, шатлык кайгы барысы, шушы бер сезгә сыя.
dı aşk özünü dünya bu aşk özünü dünya bit bu lay lay O'tgan g'imir oqqan suv akiylashak yozlariday kiylar deyib ketamiz muhabbat nozlariday turmush tuzli suv kabak kiylani o'shasi alda yoqdi kelashak bor bit g'imir kishasi du aşk o'zingni dünya bu aşk o'zingni dünya bit bu aşk özünü dünya bu aşk özünü dünya bit bu la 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 aşk özünü dünya bu aşk özünü dünya bit bu Эльвина Галимова үшін май бәйрәмнәре җиңү бәйрәме белән ассоциацияләнә. Иң көтеп алынган көннәремнең берсе җиңү бәйрәме. Әлеге көнне тарих китабын актарган кебек, сугыш елларындагы техника, киемнәр, савыт-сабалар күргәзмәсе. Бу әйберләрне бер тапкыр булса да күрергә кирәк, дип уртаклашты җырчы. Патшасы был кышның талда икән яса күңел тулы хисләренне белмим кая куяса Киләреңне белеп көтем кайчанда бер килерсең Нәкәткәем син ул диеп яннарымда йөрерсең Киләреңне белеп көтем кайчанда бер килерсең Нәкәткәем син ул диеп яннарымда Күз алдына китерәмдә, үз алдыма елмаям Тагын күпме көтәрмен дип кайчагында моңаям Киләреңне белеп көтәм кайчанда бер килерсең Нәкәткәем син ул диеп яннарымда йөрерсең Киләреңне белеп көтәм кайчанда бер килерсең Нәкәткәем син ул диеп яннарымда йөрерсең Тик барыбер син килерсең, көтүем бушка түгел Киләреңне белеп көтәм шуңа сөенә күңел Киләреңне белеп көтәм кайчанда бер килерсең Бәхеткәем син ул диеп яннарымда йөрерсең Киләреңне белеп көтәм кайчанда бер килерсең Бәхеткәем син ул диеп яннарымда йөрерсең Бәхеткәем син ул диеп яннарымда йөрерсең
Наилә Славина май бәйрәмнәрен бик ярата. Рәхәтләнеп дусларың, туганнарың белән күрешеп тәмле шашлык ашау ул бер ләззәт җырчы кыз. Ә безгә исә синең җырыңны тыңлау рәхәт, Наилә. Шуңа күрә хәзер үк әлеге гамәлебезгә күчәбез. Игътибар экраннарга. Күпләрне сыкландырган шәһәрләр безнең өчен кадерледер Казан дигән гәһәрләр. Казаным аңар чишмәсе бардыр синең серләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән Тукай кичләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән Тукай кичләрең. Яшен аңы, езен нурлы, Болгарның син баласы. Ташларында сакланадыр татарның бар ярасы. Казаным аңар чишмәсе бардыр синең серләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән Сәйдәш кичләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән Сәйдәш кичләрең. Милләтле син зиннәтле Иделдә туган кала. Азат әйтә бүген Казан, азатлыкка юл ала. Казаным аңар чишмәсе серле һәм дәртле кала. Синдә туган җыр чишмәсе бөтен дөньяга ага. Казаным аңар чишмәсе серле һәм дәртле кала. Синдә туган җыр чишмәсе бөтен дөньяга ага. Синдә туган җыр чишмәсе бөтен дөньяга ага. Чираттагы позицияда Радик Шәрәфиев. Май бәйрәмнәрендә шашлык ашау ул зур традиция инде дип белдерде ул. Кич җиткәч, яшьләр белән учак ягып, шул учакта шашлык кыздырып утырулар һәркемнең күңеленә хуш килә торган күренеш ди җырчы. Синең җырлавың да күңелләргә хуш килә, Радик. Сүзне үзеңә тапшырабыз. Күзләремә туры карама, хисләремне инде алдама. Йөрәгемдә сиңа урын юк. Синнән башка якта минем юк. Карама, җаныма, мин сине сагынма. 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 Синең эзләр күптән югалды. Кар бураннар белән капланды. Яратуың бер мизгел генә. Хыянәтең күңелне телә. Карама, җаныма, мин сине сагынма. Карама, җаныма,
Uzak bitle köpten yürekке Yaralanmam kabat sevgüge Kilmez ilhar mine aldama Min sağınmam sine sağınmam Qalama, yanama Min sine sağınma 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 Yıl sayın түземсезлек белән көтүп алына торган мизгел. Yıl sayын иң-иңнәрне билгели торган вакыйга. TMTV премиясе. Казан, Пирамида. Кабатланмас тамашаны күрми калма. Билетлар инде сатуда. Яшь чикләве 6+. Yanımda oturasın, lakin sen bir kerak Нәрсәдер izleysin күзләремә Карап мин карыйм күзләреңә Синең матур күзләреңә Алып китәләр сине поезлар Урманнар, таулар, елгалар Шундый ераклыклар Узаккамы ayırılar Kıyaş duvar, kalkır ay Почта sandığın bir gün aşırsın şulay Gadi konvert, yaz sözün көрерсің Аларсың аны шигыремне укырсың Яныңда күңел һәр мизгел сулышында Қолымда қолым йөрәктә карашыңда Пышылдап торам синең исемеңне Тоясыңдыр мин яныңда икәнне Бу безнең йорт, монда яшәрбез бердәм Бу оҗмахның матурлыгы чиксез Монда ялгыз яшәү бөтенләй мәгънәсез Яшлек тавышы хит парадын алга таба дәвам итеп, Эльмира Сафинаның җырына да килеп җиттек. Май ул хезмәт айы. Май ул үзгәрешләр чоры. Май ул бәйрәмнәргә бай булган ай. Менә шундый рифмлы җавап ишетергә туры килде безгә җырчыдан.
Эльмираның фикере белән килешмәскә мөмкин түгел. Аңа әфәрин диеп, җырын куеп җибәрәбез. Ходай биргән әниләргә шиксез бетмәс сабырлар, көчтә биргән куәт, Аллаһ өстерерлек, бишек шырын тыңлап үсте. Açtın dünyaya ben, yaşlığını kızgamayşa, birdin sen mağdur günü. Avurganda kirfi kakmayan narımda oturdun, basıp şılı Bıçağılaşı davaltan sakladım. Yakın kuyuya gittin, Anitta sen aman rahman. Oğlan birsin, Ozan'a ağlar, ağlarını
TMTV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Абсолют хитны билгеләгәнче, бүгенге чыгарылыш геройлары белән тагын бер кат танышып китик. Яшьлегемнән эндәштем, күңелемнән сөйләштем, кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем. Дөньяның асылын аңлар өчен, җир яктырткан су таңнар өчен, рәхмәт Раббым әнкәм диярмен. Aşk gözünle dünya bu, aşk gözünle dünya bir bu. Nelerini bilip gittim, kayşanda bir kilersen, ne gideyim seni deyip yanlarımda yerersen. Aslanım anlar şişmesi, vardır senin sırların. Uğramlarımda ruhlanıp, yergen tuğay dişlerin. Qarama, yanama, min seni sağalma. Qarama, yanama, min seni sağalma. Quyosh duvar qalqiray, pochta sandığın bir kun oshirsin shulay. G'odiy konvert yoz so'zing ko'rirsin, olarsin ana shi'rimni o'qirsin. Yakın kuyda gittin, unuttum seni aman rahmat. Айгөл Мирхашимованы исә бик яраттылар. Җырың да, үзең дә, башкаруың да искиткеч Айгөл. Алга таба бары тик зурдан-зур уңышлар телибез сиңа. Мәхәббәтем сиңа булган, яшереп йөрим иркән. Сөюем ялкынаны да мин, янамын белсәң икән. Сине сөя карашларым, ничек аңлатым икән. Яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән. Сине сөя карашларым, ничек аңлатым икән. Яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән. Әллә инде күңелемне аңламыйча йөрисең, мәхәббәтнең эшләрендә януымны күрмисең. Сине сөя карашларым, ничек аңлатым икән. Яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән. Сине сөя
синең күзләрең мине генә сөяр синең йөрәгең сине сөя карашларың ничек аңлатым икән яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән сине сөя карашларың ничек аңлатым икән яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән Әллә нинди зур нәтиҗәләр ясарга кирәк түгел. Җырчыларыбыз барысы да тырыш, эш сөючән һәм вакытында ял итә дә беләләр. Аларга афәрин дип әйтеп, бүгенге тапшыруга нукта куябыз. Сезнең белән мин Рамил Закиров булдым. Киләсе очрашуларга кадәр.